Мәүлә Колый, хикмәте хәким. Кәгъбәтулла рәхмәт тулук дидар ирмеш. Күрмәклеккә хак дин теләп йөрсәмче мән. Ихлас илә төн-көн йөреп ризалыкда, Хаҗҗаҗ кеби ул юл сари йөрсәмче мән. Кәгъбә юлы рәхмәт имеш кадәм кыйлсаң. Ихлас илә Кәгъбасари рихләт кыйлсаң. Хызыр Ильяс рәһбәр имеш барыр булсаң. Ихлас илә Кәгъбә сари йөрсәмче мән. Кәгъбәтулла Сәгыйть Рәүшан мөрүр имеш. Анда бәңа җөмлә зәңләр гәүһәр ирмеш. Рәхмәт емше тулып торган бостан ирмеш. Ул бостанның емешендин татсамчы мән. Кәгъбә сари йөрегәннәр ирнең ире. Тәваф кыйлып, гөнаһындин булыр ари. Кыямәт көн күрүр анлар хак дидари. Хаҗи булып, хак дидарын күрсәмме мән. Ибраһим ул Кәгъбәне япкан ирмеш. Хаҗҗаҗ барып анда морад баккан ирмеш. Ризалык илә ул мәкамгә йиткән ирмеш. Анлар кеби Кәгъбә тәваф итсәмме мән? Хаҗҗаҗ кеби рихлат кыйлу китсәм ирде. Хаҗ гомри әрканларын тапсам ирде. Тәваф кыйлу морадыма йитсәм ирде. Барын салып Кәгъбә сари китсәмме мән? Кәгъбәтулла тупраклары җәүһәр ирмеш. Төрлек-төрлек хак яраткан бостан ирмеш. Җәмлә суы эчәр булсаң, бал дин имеш. Тирьяклары җанга дару итсәнме мән. Дөнья милке мәтәкъларын артык сачып, мал-туар, угыл-кызы дин җөмлә кичеп, Кәгъбә барып тәваф итде, Коръән ачып. Ул юлны эстәп җан-дин кичсәмме мән? Хак колыдыр хаҗ гомри эстәп китсә, Рәсүлалла рузисына тәваф итсә, Ата-ана илә күңлен хушнут итсә. Ата-ананың күңлен хушнут итсәмче мән? Ата-ана хушнут булса, Кәгъбә һаман. Алар хушнут булмай, тәүвәф булмас тәмам. Угыл кызга ата-ана Кәгъбә мөдәм. Ата-анага даим тәүвәф итсәмче мән.